Үгеске кубулуйбут батурдар оонюлара Кёшин язык туристической базаға ытылынна. Барыта 13 команда қопкурдук оңостон кыйырды которду белемненен келбиттер. Бастакы түйімәққа туғайыһарынан сырсыхан сыалы ыттан ойбон алларан түктүһен баран қары қайытан сүйрен иһеллерин көрөгөт. Хамайы тыңаһыннақ бу бастакы түйімәққа кыйдыгыт оннотон туаханала қыты қайдақ күрәк бола турары. Күрәк күтүгәй бу. Ян кастаган ата бастакы көрүнгәте. Кайбыт таган энике көрүнөр olur бу харылар. Хамандагытын қайдақ бул териен ахалатыгыт. Қайдақ комулуннугут. Ота команданы Арсен хаябыта. Бу атак күрәктәй тоқпы. Бу катбит дигитен тутукта. Команда күрәктәй. Атажык йигәте хәрәлләхет вандалапсенан бу голаттар белемнәреген кайдага бити тарсачыларга. Тарсачылар бу төчүгәйдә. Әмбекә яры кәләр бу шулар җәһәннәм дип. Бөлемнән дип. Бодурдар күрәктере. Сумпар олончылайдыда. Буттар күннәрен көрсә, үгескә күрүп, ага багылып анатомик күреп биригәр. Үтә күстәп күргәләрдән әгәрдә. Бу күрәкнән но аксыз сылын итәләр, банда биһеги улуспы сабай күстә, курда, кыяктак, эрҗөндөрә, алтын юмакка күн көрсөктәре. Көрүгәрә сумпар олон кодойдудун кохуттара. Күн көрсәр үтә дүргәләрен. Бүгін 13 команда көн көрсен алты тургутуны агыга манекоттон биги ага бахалык бут аксыз түгүлүн ыдар көтөрәһенә гүгескә куйда оны хетретон тухылла хоркта дите оннатын төһө үрен турагы командал бәбит оннаты бәгә сүгә көтөгөлдән туры кибордан анага төрлестеген. Тахыл хоргоген чолого туту спортка хугую эдәбиттәр онны сыллак сорукта оннан баштабы командага бигонтынча отут үскә хилбәтенчә онна мунутур кайылакка са билистра. Билген комур капсагай күрәгә бола турар, ануга бу мин атты бар спорт әйгәтин үләһетә Александр Николаевич турар. Җа Александр Николаевич бу быелгы тәрәһене уратыта тугуй. Тирәһене быел командан багал багы хатта. Онна комуллан калаһанын Каспий дикеттен команда член татутта. Көсә комур мактар дигитерәндә җа быел Курьян стенка кара никетта ортортон дип парады. Ян. Ага, шугай күрәк, қаллана да шуй болан берде. Bir doydulaqlar бәрәлгәйләргә заманы. Шуйды готагыннан хайжагалына бу килгәнлек. Ем көтте. Шугай. Ванде семен иҗәгәллеп. Ага, кайда кылар да күрәс. Күрәк булайды. Бардыңнар барга җәҗә. Молодец. Очо бардыңтан келгит. Бардыңта. Ага, җәре, кайда хәлле булай бардыңда? Бардыңда кайда хәлле булай? Ага, төһөбиләде күрәһе. Айылга бутта күн битте аны чагылган да шуй күле белектәте. Кас булган келгит күрәскә күрәстә. Көрөскө көрәсе ялынан бар келди бит ага бут оглор бут болам. Мин боллаганы элгәйләргә гилҗә. Молодец ке. Ага. Хәп тор. Онна кайдага ятып сені бу җики булган будан утар төбиләди. Унтар шуй, шигес багайы. Дөрдәләйм бу. Ага, кебәйләргә гадда. Кебәйләргә гадда. Бу ием кытта келеманна күскә олак үлеле көрә истәһҗәр, онна кимия җанды. Ага, онна кая хәдәргә була. Ин баксан хәллә. Дөрә үстүмәк, ул синтрәһенә булган бетте, ул курдук ыйдыкка корыйдаһын. Мана хавла ыйдык бут бәдә туркуту курдук, оны бу көйен ыланнар листен бурулбут ыйниге ылан агаллар, онна корый береттәр. Tara hani şu olsa hatta olan kalıyor diyetten.
Iki jatı, ağız bu. İki jatı, ona bir instruktör bu sport. Onunla bu bir kıtatçı. Аты жете белемнен нигити кайдак опсенен эн ханагар кайдак күрәк дигән. Это ким күстәк кайыр бонга. Та хинҗар тан хата. Тана күрәк хөшәҗик барания. Аты манны терәһне тулларын туак дигәнеген. Шугай. Тон ким күстәк ал кайыр баса. Белемдән ми төшәди, белемдән ми ки. Эстафета үс, онна хомур капса геме үс болан. Олок пока торта хидап төшөй хос. Аты тихмәктер кайдактар әйтәгәр хан дигәннатын. Төмәктәр хылай менҗе бидер, кытачылар күстәктәр. Тоһин биһидәһин бидис тахместәдик серне битен эрелләх. Аха, тонда эһиге тәһәрәлләх кыйга. Кыйы герел күстәк булай, белемнәк каламаран. Барларын гыйып денерләх. Күрәк төрдүс тихмәгә мастардыһы тасагаланна, бу мастардыһы күрәк тыңаһынын өсеби күркәтен берер. Өбүгә сагаттан келбит күрәс булыр. Жаманна ким күстәгә, кыктага, көстәгә. Bir master de oturur. Bir de kisin tastır. Tabii komanda uhun kölden bir hani İki hele kobahan. Marköl onu uhun köl. Күрәктә ята мәҗиваларын күрдүк тыңнаһаннак, күрүләк шу. Аты эһиге тәһә белемнәк кыты онда спортунан тәһәҗәртенә. Бигәдә дәревне жана. Бәйт постоянно үләли кансыз жаннар. Онны күрдүк ба, жарык бут. Күрәгә чугай, күчәй бара туран. Ара чугай. Бе кадантан кадаттарга яҗәгәлләр. Бу бадданнарга яҗәтер. Тамашта дигән эритеп ки мин бәм. Оннан бу күрәгә шуйды бара дигәр. Сүгәштә шуй. Быел опсенен хар шуй дигән элдер. Туакта мә күргән хук барта чистай. Аты жаманна күрәк тулларын туак дигәнеге тый. Аты шуй бә, туакка келе. Бу мастар дигән кадакка бу бастыга җакурукка стенка. İki lider iken görüşler iken bilim masterda hatçı otlarını bilip Fedorov tağın gördük ki ulakan masterdeki qottoron toratlar idi. Bastıga jukurukka. Ата кандык бар, команда бәте исторгун бәте билер ба. Оны һәм бир кыйга эрелләк каллактырды. Onun kim белемнәк, ким күстә кол кыйдын ден. Билигин бу ырахан яһны көтөгү түһмәгә болар турар. Бу манна тәриячләр кулга тобус толору кумагы куппуттар отын маны батурдар көтөгөннөр коталаһыны олох туактара. Команда күйін уағын тургудан көріге канаттардағы әлбәғі бұхарар. Жон көрөтчі көгін онна уққанын бұ түймәк уғынларда. Эрел команда бу билинги тургунан эрелләхтик кыйлах ихер ол курдуготон кинлер бу касты түймәктән үст түймәк канымны бастыкы кеккә хаҗалар оны то капитан бәйтен командан туунан кепсирин истедү кайгара жабалай каскыты кимнәгы кратык билһиннер онда кайда ягды Бу бе беспет бар манеш кудайбит. кимнәгы Мител, Миша, Андал, Револи, бар структур тренердар. Hürü trenera, instruktör. Ото того эрел денаты үлде Эрел лафулдун ден. Батурдар ойнуларгар уруй айхал уруй айхал уруй айхал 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 Алта түһүмәктә күрәктән үһүгер бастыкыннан келен спортивный оскола тренердәре кыйлагынан тагыстылар. Онон эрелләр эрелләхтик кыйдылар.
9 қоғуын киреннер билигин төт тургутуну агыктыра ол курдук мастарды кабылык камыска туту мерген онна капсагай. Муңутур кыйылағы быхарар түөр түймәктәк күрәккә 9 батыр күйен көрісті. Быйылғы тәрәхін уратытынан остол ойнудun қабылығы киллер биттер. Бу ойнуну қаханда тутан көрбөтөк әржон кыйы туғар қабылығы қабылылар. Үхіс түймәккә жон болғомтотун тардар ыһылақ, қахылақ спорт көріңер мағытардыған күрәктестілер. Манна мажынылар ыяхыныттан тутулуға суық арас албастары туханнан үшігей күрәғі көрдөрділер. Тияқ түймәккә имегес тулурдақ болуыны әрегер тутум әргирге киристілер. Оңығылығы түйілге қалтыран болан сороқтор тута аққастанылар сороқтор күйақтарын ұғыран туран қолынан көрділер. Бүгінгі батырдар күрәқтерін Муңутур кыйылағынан аспыцылағы дығын ойнуларын кыттылаға Тимофей Башаков болы. Оннотын бұл Тимофей бұл күрәғі қайдақ асты деханатын онна қайдақ кытындым деханыгын. Атонны кыйырды қаян кәлләмді. Оңостон әтчілден бәлемненен уже кыйықтақпын демін көбден. Оты ұтар саатчыларын кыйықтара қайдаға бітей? Аты тұр саатчылар үшөйдер бә олар. Бары ембе жартынан жыр олтар. Сылай әбілден әлілер саңаттағын кыттачы бар болын ер. Күштақтыр, кім бі бары кайы өдер ең кәлді бұла. Қаттыры кімдігі бір бұла. Сеп, Муңутур кыйылағы әғаддәлі бет, енекие сетихилері. Саха нүргүн уоланнара, сунтар ботур уолаттыра. Бүгін қаста тұтгуту түмігінен бастығы бұхардылар. Маннык күннәк күнге сибиэхей салгынга батурдар әрі болпаққа сунтарбыт бар жоно сибиэхей салгынга доғыя сынянна онна бастың батуру көрін астынна. Әйіні күтті бірге болуыд Мария Кабелянова Тускулана, Вячеслав Борисов, Нюргуяны Харчасова. Андығы бірге көрсөк қадері.